Uyushmaның бүген 6 теплицасы бар. Алар 240 квадрат метрга якын мәйданны били. Әлегә теплицаларның икесендә чәчәкләр үсә. Аларны күчереп утырткач һәм яңа орлыклар чәчкәч калган теплицаларда да эш башланачак. Теплицалар утын белән ягып җылытыла, утынны да эшчеләр үзләре әзерли. Быел җиңүнең 75 еллыгы, үзебездә менә бөтен Россия Сабан туе уздырырга җыенабыз. Шуңа чәчәкләр иртәрәк чәчәк атсын, җитешсен дип иртәрәк ягы башладык. Һәм инде чәчеп, менә әле пикировка өлеше башланды дип бик әйтәлмим. Беренче чәчкәннәрне әзрәк кенә күчереп утырта башладык. Где-то 30 меңнән артык уже орлык чәчелгән безнең хәзер. Бүген теплицада 3 кеше хезмәт кыя. Лейла Кырбыева стажлы чәчәк үстерүче. Гөлшат Галиәхмәтова 2нче елын хезмәт кыя. Эльвира Хафизова быел гына эшкә кергән. Рүзилә Байрханова чәчәк утырту эше белән 15 елдан артык шөгыльләнә. 2007 елдан исә шушы тармакны җитәкли. Елдагыча инде әлегә баягы шул петуниялар, но килгән кешеләрнең күбесе безнең петунияларны сокланып китә, чөнки бездә төрләре күп. Төрләре күп, исле, тәмле һәм формалары матур төрле сортлар. Шул ук петуниялар, бархатсылар, ярангөлләр булачак, пеларгониялар. Аннан соң безнең кашполар һәм баннар астына ящиклар куелу планлаштыра. Аларга инде осылмалыларны лабелиялар, менә шул бакопа һәм ампельный петунияларны утыртачакбыз инде. Чәчәкләрне утырту белән генә түгел, аларны җәй дәвамында тәрбияләп торуда, төрле кырткыш бишәкләре каршы эшкәртү дә оешма кызлары җаваплылыгында. Күп еллык чәчәк үсентеләрен һәм төрле куакларны үрчетү, ягъни ботактан тамыр җибәртү буенча күләмле эш башкара алар. Безнең елда бара башлады бу агачлар кисү. Хәзер 2013 елдан бирле бара. Бик хәзер бөтен кешеләр шулай кисә башлады, чөнки күрдек нәтиҗәсен. Менә елкаларның башын үзеп атканы, өстен кисеп куйганы. Алар гел еще да ныграк куакланып һәм формалашып киттеләр матур булып. Менә мемориаль комплекста сез аңа игътибар итәләсез, лицей алдында бар ул елкаларның формасы. Шуңа менә шуның өчен, матур булсын өчен, эстетик зауыклы, матур формалашкан агач булсын өчен. Урамнардагы, парк скверлардагы агач куакларны карау, тәрбияләү, бик агачларны формалаштырып кисү, вак куакларны коррекцияләү эшендә шушы тармак эшләре башкара. Туйларны киенергән камыш күлмәкләрне дә тармак кызлары урамдагы мәйданнарда эшләүче кызлар белән бергәләп әзерләгән. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.